Беләсез, милләт яшәешен яктыртып баручы татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Хөрмәтле тамашачылар, 2024 елда да безнең белән бергә булырсыз дип ышанабыз. Бу атнада студияда мин, Эльвира Хөснетдинова, эшлим. Бүген безнең программада Ульяновск өлкәсе татар милли мәдәни мөхтәрияте еллык эшкә нәтиҗә ясады. Шундый кызыклы вакытта яшибез. Үзеңнең туган телеңне дә син гариза нигезендә өйрәнергә тиеш. Астана шәһәренең дуслык йортында таң татар-башкорт мәдәни үзәге бәйрәм чарасы үткәрде. Яңа елыбыз зур бәхетләр, шатлыклар алып килсен, илебездә тынычлык булсын, милләтебез көчле булсын. Татар авылларының яшәеше татарлар тапшыруы үзәгендә. Төмән өлкәсендә узган сәяхәтебез Шикчә авылында дәвам итте. Авыл бик борынгы, аның 700 елга якын тарихы бар. Свердловск өлкәсенең Михайловский шәһәрендәге Умырзая татар мәдәнияте ансамбле. Biz авыллардан җыелган безнең кызлар, икәбез Ракайдан, беребез Аккулдан, мин үзем Башкириядан, шул Михайловскида яшәгәч, шушында җыелырга яратабыз. 1996 елның җәендә Россиядә яңа иҗтимагый оешмалар, милли мәдәни мөхтәриятләр төзү турында федераль закон чыгуга Ульяновск өлкәсендә беренчеләрдән булып җирле җәмгыять теркәлә. Беренче көннәреннән ук ул шәһәрдә татар мәктәбе ачу, районнарда җирле оешмалар төзү, сабан туйлар уздыру, милләттәшләребез күпләп яшәүче районнарда татар теле һәм мәдәнияте көннәре үткәрүне үзенә беренчел максат итеп куя. 30 елга якын тарихы булган Сембер татарлары мөхтәрияте активистлары шушы көннәрдә үзләренең еллык йомгаклау утырышына җыелды. Анда күтәрелгән мәсьәләләрне, яңгыраган фикер тәкъдимнәрне бу төбәктәге хәбәрчебез Рамис Сайфин тыңлап кайтты. Автономия уставы буенча оешманың президиум утырышы ай сайын узса, башкарма комитет җыелышы исә елга бер тапкыр үтә. Башкарма комитетка өлкәнең һәрбер авыл районнарыннан 123 кеше керә. Һәр елдагыча бу елга киңәйтелгән җыелышка да авылларда эшләүче ана тел укытучылары, мәдәният хезмәткәрләре дә чакырылды. Укытучыларга елдагыча Татарстан мәгариф министрлыгыннан кайтарылган татар теле һәм әдәбияты өчен дәреслекләр, методик кулланмалар таратыла. Быел аларга Марат Әхмәтов җитәкли торган комиссия тарафыннан эшләнгән бик күп башка төрле кулланмалар да бирелде. Татар теле укытучылар өчен иң кирәкле булган уку әсбаплары дим, татар теленнән һәм татар әдәбиятыннан таблицалар. Шул кадәр әйбәт итеп эшләнгән, укытучыларга алар бик зур ярдәм итәчәкләр. Һәм шулай ук татарча алфавит һәм дәресләрдә, әдәбият дәресләрендә балаларның сөйләм телләрен үстерү өчен картиналар җибәрделәр. Автономия башлыча телне, мәдәниятне, гореф-гадәтләрне саклау мәсьәләләре белән шөгыльләнә. Шулай да тормыш милләтнең башка проблемаларын да ача. Автономия дин, яшьләр һәм гаилә мәсьәләләрен дә читләтеп узмый. Татар яшьләрен үзара таныштыру, аларга гаилә корырга ярдәм итү максатыннан Бәхет клубында шул эш юнәлешләренең берсе. Яшьләрне таныштырыр өчен төрле форматлар уйлап чыгарабыз. Дискотекаларда, уеннарда, тамадаларда тәшәбез. Төрле без тырышабыз. Әбиләре, бабалары шалтырата, әниләре шалтырата, үзләрен таныштырыгыз дип без тырышабыз. Никтер яшьләр генә бик килгеләре киләми. Утырышта катнашкан өлкә губернаторы орынбасары Александр Коробко да татар милли мәдәни автономиясе озак еллардан бирле күп кырлы уңышлы эшчәнлеге белән башка милли оешмаларга да үрнәк булу хакында ассызыклап сөйләде. Особую благодарность я от имени губернатора хотел бы... Өлкә губернаторы исеменнән аерым рәхмәтебезне Ульяновск татар милли мәдәни мөхтәриятенә җиткерәбез. Инде ничә ел дәвамында әлеге оешма бирдә милли сәясәтне формалаштыру һәм аны тормышка ашыру, милләтара багланышларны ныгыту һәм татар халкының мәдәниятен саклау һәм үстерү өлкәсендә күп эш башкара. Еллык утырыш башкарылган эшләргә хисап тоту, аларга бәя бирү белән генә чикләнмәй. Анда ел сайын аерым бер проблеманы күтәреп чыгалар. Быелгысында мәчетләр каршында балаларга татар телен укыту буенча якшәмбе мәктәпләре ачу хакында сүз зур сөйләшү булды. Бу эштә хатын-кызларыбыз да читтә калмый. Балалар да, өлкәннәр дә йөриләр, Аллага шөкер. Бездә 3 группа, 1-нче класслар, 2-нче класслар йөриләр, 3-нче класслар да бар. Быел чыгарыш юллары Алла теләсә. Бик күп әйберләр өйрәндек үзебезнең телебездә. Без инде тирәнгә килмибез, татарча сөйләм телен өйрәтәм балаларга. Әлбәттә, мондый уңай эш тәҗрибәсе башка мәчетләрдә дә бар. Аны оештыручылар үз эшләре хакында утырышта катнашучылар каршында чыгыш ясады. Дин белән тел бергә булган вакытта күп нәрсәне булдырабыз. Мәчетләр каршысында шул тел булсын, дин булсын, гореф-гадәт булсын, шуннан саклана, шуннан алып барабыз иншалла. Бүген көндә үземнең теләге белән бер сыйныфны бетермәгән татар телен әймәк
öğrendim. Benim kebek yaş yigitlerini, yaş kızlarını tatar tiline öğretem deyip, şu Starbetamak Pedagogik Akademiyada okuyup bitirdim tatar bölümü. Bizler gacaplandılar, nişik indesin bir sınıfta tatar tilini bitirmegeç, akademiyini bitirdim tatar bölümünde. Allah'a şükür bitirip buldu, Allah tili kabul etsin. Автономия отырышында катнашучы төбәк мөселманнарының дини назараты рәисе мөфти Илдар хәзрәт Сафиуллин дини һәм милли эшләрне бүлергә ярамый, алар янәшә барырга тиеш диде. Без бүгенге көнгә тел белән занимаемся во всем. Но тел генә бит ул бөтен нәрсәнең татарның сущности түгел бит, туганнар. Барыбыз да милләт өчен, халкыбыз өчен, дәүләт өчен, бердәмлек өчен дәүләтебезнең көчле дәүләт булсын ди. Телне, динне һәм гореф гадәтләрне саклау гына түгел, аларны түкми чәчми балаларга тапшыру да бүгенге буынның изге бурычы. Оныкларыгыз, улларыгыз туган телен саклый микән? Туган телен мәшрутыгыз заявление нигезендә, ариза нигезендә бирәләр микән? Менә шуның белән дә кызыксыныгыз. Чөнки алар аны бәлки белмиләрдер дә, менә шу мәгълүматлар аларга җиткерсәгез иде. Чөнки шундый кызыклы вакытта яшибез. Үзеңнең туган телеңне дә син гариза нигезендә өйрәнергә тиеш. Утырыш азагында озак еллар дәвамында милли эшләрдә катнашучыларга, укытучыларга һәм мәдәният хезмәткәрләренә Ульяновск өлкәсенең һәм Татарстанның бүләкләре тапшырылды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмед Мөдәрисов, татарлар. Астана шәһәренең Дуслык йортында таң татар-башкорт мәдәни үзәге, берләшмә активистлары һәм татар-башкорт мәктәбе укучылары өчен йомгаклау утырышы һәм бәйрәм чарасы үткәрде. Утырышта катнашучылар узган елның иң якты вакыйгаларын искә төшерде һәм яңа 2024 елга планнар турында сөйләштеләр. Соңрак рәсми утырыш балалар һәм өлкәннәр өчен бәйрәм чарасына күчте. Бәйрәмдә Дилә Төхбәтова да катнашты. Яңа ел календар елының башыгыны түгел, искиткеч яхшы бәйрәмдә. Традиция буенча нәкъ менә яңа ел башында без эшләгәнгә йомгак ясыйбыз һәм киләчәккә планнар корабыз. Шуңа бәйле рәвештә Астана шәһәренең таң татар-башкорт үзәге активистлары да түгәрәк өстәл артына җыелышты. Хисап конференция кысаларында үзәк рәисе Дамир Солтанов берләшмәнең узып баручы елдагы эшчәнлегенә йомгак ясады һәм иң әһәмиятле вакыйгаларны һәм чараларны билгеләп үтте. Үз чиратында үзәкнең иҗат коллективлары җитәкчеләре башкарылган эшләр турында хисап тоттылар һәм киләсе елга планнары белән ортаклаштылар. Быел безнең Якшәмбе мәктәбебезнең 25 еллыгын бик матур итеп зур бәйрәм булып үткәздек. Абиләр алга дигән конкурста бик матур итеп үтте. Мин уйлыйм, менә хәзер чыршы бәйрәмендә дә бик актив катнашалар. Якшәмбе мәктәбенең укучылары һәм олылар. Алар бу арасы да бергә 5-6 яшьтән башлап балалар, 80 яшькәчә катнашучылар 2023 елны озатып, 2024 елны каршы алалар. Бездә бүген чыршы бәйрәме. Рәсми утырыштан соң барысы да чыршы бәйрәме чарасына күчте. Балалар һәм өлкәннәр өчен яңа ел кайфын Астана шәһәренең таң татар-башкорт мәдәни үзәгенең активистлары тудырды. Яңа ел елның иң матур көтеп алынган бәйрәме. Бу көнне Кыш бабай бүләкләргә бик юмарт була. Балалар да яңа ел күчтәнәшен алу өчен күп итеп шигырь, җырлар, биюләр әзерләп килгәннәр. Бәйрәм кунаклары билгеләп үткәнчә, әлеге чара алар өчен иң күңелле яңа ел кичәсе булган. Шундый күңелле бәйрәм булды. Кыш бабай килде, шөпәкләр килде. Безнең балалар шундый шат, хәзер бийләр, җырлыйлар. Бик зур рәхмәт татар мәктәбенә, что безнең балалар йөриләр, үз телне онытмыйлар, гореф гадәтләребезне саклап калалар. Без шундый шат, что безнең Астанада шундый мәктәп бар. Яңа елыгыз зур бәхетләр, шатлыклар алып килсен, илебездә тынычлык булсын, балаларыбыз исән-сау булсын, милләтебез көчле булсын.
Әдилет Хубатова, Бауыржан Кожаканов, Татарлар, Астана шәһәре, Казахстан. Сіз татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татар авылларының яшәеше татарлар тапшыруы үзәгендә. Төмән өлкәсендә узган сәяхәтебез Шикчә авылында дәвам итте. Авыл бик борынгы. Аның 700 елга якын тарихы бар. Свердловск өлкәсенең Михайловский шәһәрендәге Умырзая татар мәдәнияте ансамбле. Biz avullardan jıyılgan bizning qizlar. İkimiz Arakaydan, birimiz Akkулдан, men özüm Bashkiriyadan, şu Mixalskida yaşageç, şuşunda jıyılırga yaratабыз. Татар авылларының яшәеше татарлар тапшыруының үзәгендә. Хәзер без сезгә Төмән өлкәсенә булган сәяхәтебезне тәкъдим итәрбез. Россиянең иң зур төбәкләреннән берсе Төмән өлкәсе 38 район һәм 26 шәһәрне берләштерә. Авыл җирлегендә яшәүче татарлар башлыча Төмән өлкәсенең көньяк районнарында Тубыл, Вагай, Яркәү, Төмән, Ялутыр, Түбәнтәүдә, Арамашев, Уват, Исәт, Заводоуковскида яшиләр. 87 татар авылы исәпләнә. Себер торак пунктлары исемнәрен өйрәнүче галимә Хәниса Алишина язганча, географик исем ул торак пунктларның адресы да, тарихы да, фәнни мәгълүмат чыганагы да, горурлану темасы да, шагыйри дан җырлауда һәм кешенең эстетик хузурлык кичерүе дә. Теманы Ләйсәнә Садырдинова дәвам итәр. Төмән өлкәсендә узган сәяхәтебез Шикчә авылында дәвам итте. Хәзер без авылның үзәк Муса Җәлил исемен йөртүче урамыннан барабыз. Авыл бик борынгы. Мондагы яшәүчеләр әйтүенчә, аның 700 елга якын тарихы бар. Менә безнең яныбызда бик борынгы элекеге мәчет. Хәзер анда китапханә. Бу мәчетнең манарасын 1964 елны төшергәннәр. Инде 1980 елларда авыл яңа мәчетле була. Гомумән бу авылда дини, эшчән, шундый батыр рухлы татар халкы яши. Алар гомер-гомергә маллар тоткан. Бүген дә шулай. Авыл халкы кимеми. Монда мәктәп тә бар, балалар бакчасы. Гомумән бүтән шартлар да тудырылган безгә яшәргә ди авыл халкы. Мин 73 елны по направлению килгән фельдшер булып монда эшләдем. Менә 43 ел монда эшләп пенсияга чыктым. Менә авылыгыз турында сөйләп. Авылыбыз, менә мин килгәндә бу авыл 73 елны бик әйбәт процветающий авыл иде. Кешеләре бик эшчән иде, монда ферма иде, монда гаражлар, ниләр, техника, бөтенесе гыу килеп эшләп тора иде. Маллар тайы халык та мал тота, хайван, совхоз, агротукта, племхоз Туринская иде. Анда племенной сыерлар, ниләр бик әйбәт иде. Но аннары шул бетә обанкротились. Авыл бетмәгән әле барыбер. Авыл бетмәгән, халык бетмәгән, элекке шикелле халык бик эшчән. Һәркем үзен үзе карап, хайваннар үстереп, тавыклар үстереп. Ну, сыер хайваннар инде хәзер күп түгел. Потому что город якын, күп кеше городка эшкә йөри. Бу татар авылы элек-электән монда татарлар да булган, муллалар да турган дип әйтәләр инде ишет. Ну, как әйе. Мәктәп бар инде. Мәктәп 11 еллык мәктәп бар әйе, мәктәп тәйбәт. Медпункт бар, магазиннар бар, бүтән тормыш өчен бүтән нәрсә каралган бар. Аллаһу акбар. La ilahe illallah, Allahu akbar. Мәчет безнең салынды 1992 елны башлады. Ошо менә кайсын указ чыкты, тәлеге белән мәчетләрен буздылар. Инде давай булышын дигән, әйме. Шулатны мәчетен бузгач, менә безнекеләр дә инде күрештеләр, инде шуның өчен общий районнан безгә
булышлык белән шу мәчет салынды. Әмма хәзер халык йөріме мәчеткә? Йөри. Халкыбыз менә җомга көнне була 20-га якын елабыз. Ну, әгәр дә Гаит бәйрәме, Ураза бәйрәмнәрендә безнең бер 30-40-га якын ела кеше. Монда халык элек-электән шулай дини булганмы? Ая, шулай булган. Муллалар да булган дип. Муллалар да булганнар. Сез үзегез шушы авылныкымы? Шушы авылныкы. Шушы авылда тулыгыз үстегез. Ну, монда яшәгән башта. Мин Барки авылда, Баркида туган. Ну, бу якып күчеп килгән. Ата-бабаларыгыз да шушы дини урында булганмы? Ая. Biz тоже Казан яктан килгән. Менә шул инде ничәнчеләрне әйтәм, Казан яктан килеп, бу якка урнаштылар, алар менә монда Кашкарадан бу яккарак бер авыл бар, Кайын авылы. Менә шунда урнашкан, шуннан инде безнең инде әти мәрхүм анасы менә шунда урнашып, шуннан соң Баркига күчеп монда килдек. 45-нче ел монда күчкәнбез. Элекке вакытта без монда халык яшәгән балык белән. Балык, җиләк, җимешләр. Шуннан инде менә бу якка болгар татарлары менә инде килеп бу яккарак. Бездән өйрәнделәр, бәрәңгедән ичеп утыртыргалар, күлгә барганнар да балык тотканда балык ашагатта. Вот, bundan соң бәрәңге утыртып киттеләр. Менә алар уже хозяйство үсә, кызыксынып киттеләр. Ну, сез мулла буларак татар халкына нинди теләкләр куябыз? Мин теләкләре халык күбрәк мәчеткә йөрсен. Булай хатымнар үткәрәбез, кешеләр үлсәләр дә менә күмәбез өчен, йөдесен, кырыгын үткәрәбез, 51 көнне йөзен дә үткәрәбез. Менә аларны елын да үткәрәбез. Халыкка менә шул вакытта мин инде аларга дирәк кенә бер 5 минут кына сөйләп алам. Ни өчен менә шулай хәзер менә аңлаган кеше Азан әйтелә инде. Азан әйтелә. Һәр 5 мәртәбә мәчетебез менә бу елдан алып эшләп китте 5 мәртәбә. Менә иртәгәлек киләм, азан әйтәм. Шыкша авылын әйтәбез. Беләбез. Күптән мин бу авылда туршак килеп җиргән кеше. Сез дә беләсез, сез монда мәдрәсәдә ясаган кеше. Анадан сезнең ризалыгы музей ясадыгыз, хәзер инде библиотека эшләнгән. Шуңа күрә бу мәчет безгә якын. Шуңа без китәбезгә кунакка, безнең сәламнәрне зикер өчен, алар өчен, фазихалар алар өчен. Безнең очрашуларыбыз Шыкша авылы мәктәбендә дәвам итте. Бу хакта без киләсе тапшыруларыбызда җиткерербез. Ләйсән Асадретдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Шыкша авылы, Төмән өлкәсе. Урал якларының Михайловский шәһәрендә 20 елга якын Умырзая татар мәдәнияте ансамбле эшли. Шул еллар дәверендә ул күп кенә иҗат уңышларына иреште. Шунысы гаҗәп: Шәкүр, Аккүл, Үрмәкәй, Уфа шигыре, Әрәкәй, Акбаш һәм Шарама дигән 7 татар авылының административ үзәге булып, рус шәһәре Михайловский тора. 200 еллык тарихы булган калада татар мәктәпләре дә, татар балалар бакчалары да юк. Тик шулай да, биредә тормышларын татар мәдәниятеннән башка күз алдына да китермәгән татарлар бар. Һәм алар гөрләп яши. Шәһәрнең Умырзая ансамбленә йөрүчеләр белән Уралдагы хезмәттәшләребез дә аралашып кайтты. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Свердловск өлкәсе Михайловский шәһәренең мәдәният һәм ял үзәгендә атнага 2 тапкыр Умырзая татар ансамбленең репетицияләре уза. Биредә ансамбль вәкилләре концертларга әзерләнә. Әмма бу очрашуларның тагын бер мөһим ягы туган телдә аралашу һәм татар дөньясының соңгы яңалыклары турында белү мөмкинлеге. Яшәп ятабыз шушы Михайловскийда. Без авыллардан җыелган безнең кызлар, беребез икәбез Ракайдан, беребез Аккулдан, мин үзем Башкириядан, Михайловскийда яшибез инде. Шул Михайловскийда яшәгәч, шушында җыелырга яратабыз. Бергә-бергә йөреп, бергә-бергә күңел ачып, праздникларны, яңа елларны уздырабыз. 8 мартны концертлар әзерлибез.
Умырзая ансамбле Михайловский тормышын хәрәкәткә китерә торган чын мотор. Шәһәрдә үткәрелгән бер чарада алар катнашына башка узмый. Каланың мәдәният һәм ял үзәгендә оештырылган халкым мирасы татар ризыклары фестивалендә дә умырзаялылар иң истә калган төркемнәрнең берсе. Бирегә алар һәркемгә бала чагыннан ук таныш кыстыбай һәм бәлешләрне генә әзерләп калмыйча, оригиналь, катлаулы аш-су үрнәкләрендә алып килгән. Мен шушы роза шагын блюда эшләм. Моны берсе дә эшләгән юк. Исләре китә, авылда мин үзем генә эшлим. Бәйрәмнәргә эшлим, туйларга, юбилейларга эшләп бирәм. Biz менә бөтенебез инде 60-тан узганбыз. 70-кә итеп атканыбыз да бар инде. Но без үзебезнең наша яшьти без менә Михайловскида безнең анда бик матур урман сосновый бар. Без шунда менә скандинавский шак белән кыш көнне йөрибез, саңгыда йөрибез, җәяү йөрибез, көндә 2 сәгать ярым менә танцевальныйда безнең әтнәсенә 2 кат танцевальныйда экскурсия занятия инде. О булмаса без наша шак белән йөрибез. Бөтенебезнең дә күбрәге безнең үзебезнең инде хозяйство сатыбыз бар. Җай булса безнең каникул. Җай көнне йөрмибез, ә көздән башлыйбыз. Язгы хәтле баксада пока эшләр башланган шунда менә татарский центрга йөрибез. Узган 2023 ел Умырзая ансамбле өчен онытылмаслык хатирәләр калдыра. Екатеринбург шәһәрендә Шумабас татар биюләрен башкаручыларның ачык халыкара фестивалендә 18 яшьтән алып ансамбльләр яшь категориясе номинациясендә олар 3-нче дәрәҗә лауреат дипломын яулый. Награждается ансамбль Умырзая город Михайловск. Умырзая ансамбле коллективы төрле һөнәр ияләреннән җыелган. Биредә укытучылар, завод эшчеләре, полиция хезмәткәрләре, хуҗабикәләр дә бар. Күбесе төркемгә лаеклы ялга чыккач кына килгән. Әмма аларга 60 яшь биреп буламысың. Дәртләре ташып тора бит аларның. Яңадан килдек линияга килдек. Әйләнеп куйдык 2-шәр. Инде 3-шәр килдек, 3-шәр. Вот. Инде тагын әйләнеп куйдык. 2014 елдан Умырзая татар ансамблен Гөлнара Гайнуллина җитәкләй. Элек ул Уфа шигырь авылында эшләгән һәм гомер иткән. Ансамбль катнашучылары сүзләренчә, Гөлнара Юныс кызы тырышлыгы белән алар сәхнәдә үзләрен кыюрак тота. Татар бию сәнгатен тагын да яхшырак аңлый башлаган. Бию түгәрәге булгач, татарча күбрәк инде үзебезнекен тырышабыз. Шуннан карыйбыз инде әбиләр ничек биегән, аларны тырышабыз өйрәнергә. Шуннан инде безнең татарлар күп бит, Сибир татарлары, Самара татарлары, аларны да карап өйрәнергә тырышабыз. Михайловский шәһәрнең тормышы илебезнең башка кечкенә калаларыныкыннан әллә ни аерылмый. Тик биредә гади тормышка ям өсти торган оешма, мәдәният һәм ял үзәге бар. Анда инде 20 елга якын эшләүче Умырзая ансамбле татар рухын саклауның чын бер үрнәге булып тора. Бу җитди эштә аларга һәм Михайловский шәһәренең барлык татарларына уңышлар теләп калабыз. Алия Садыкова, Альфия Гаптушева, Юлия Шлентова, Татарлар, Свердловск өлкәсе. Татар халкы бик күп михнәт күргән, суга баткан, утларда янган, ләкин нинди мәшәкать күрсә дә, һәр вакытта асылына кайткан. Югалтмаган динен, милләт хисен, татарлыгын онытмаган ул. Утта янып, суларда батса да, татар исемен югалтмаган ул. Шулай дип яза Австралиядә яшәгән милләттәшебез Ләйлә Садри. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.